Яңа ел бәйрәмнәрендә пиротехниканы дөрес кулланмау фаҗигаләргә китергә мөмкин. Узган яңа ел каникулларында республикада 13 кеше шулардан зыян күргән иде. Пиротехниканы куллана белмәү, шулай ук янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен үтәмәү сәламәтлек өчен авыр нәтиҗәләргә китергә мөмкин. Татарстанда янгынга каршы махсус режим кертелде, рейдлар оештырыла. Предоставьте, пожалуйста, документы на пиротехническую продукцию, журнал учета огнетушителей. Пиротехника сатуга рөхсәт алугына аз, документларны тәртиптә кирәк. Бу көннәрдә белгечләр сәүдә урыннарында пиротехникага сертификатларны, инструктаж журналларын, янгын сөндерү, янгын сигнализациясе җиһазларын тикшерәләр. По профилактическим рейдам совместно с сотрудником полиции. Профилактик рейдларда пиротехник эшләнмәләренең рөхсәтсез сатылуы ачыкланганда, полиция хезмәткәрләре беркетмә төзеп безгә тапшыра. Шундый тикшерүләр барышында ут сөндергечләрне исәпкә алу журналының тутырылмаган булуы ачыкланды. Кимчелекләр тиз арада бетерелде. Бәйрәмнәр алдыннан иң актуаль сорауларның берсе фейерверкларны кайда кулланырга мөмкин? Моның өчен махсус мәйданчык кирәкме? Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре яңа ел чыршыларын бизәү әйберләрен, шулай ук законсыз пиротехника сату урыннарында тикшерде. Мондый рейдлар базарларда, сәүдә үзәкләрендә, скверларда һәм паркларда узды. Фарис Мөхәммәтов, Диана Малярова, Сергей Вилдаров, Татарстан яңалыклары, Чаллы.